Фаида Равиль Шарафиевның фотолары, ул монда төрле образларда. Яшьлектәге, хәзерге рольләре тамашачысы барысын хәтердән кичерә. Ә Шарафиевны яратучы тамашачы бихисап. Бу тантанага билетлар да калмаган, әллә кайчан сатылып бетә. Равиль абый безнең ул актаныш кияүе. Biz аны бик яратабыз. Бүтән уйнаган рольләрне карап барабыз. Бик тә яратабыз. Равиль абыйның бүтән ролен дә яратабыз. Әлдермеш театрындагы әҗәл ролен бик сагынабыз. Шуны хәтле матур уйнаган и бүтән кешенең күңеленә кереп калды. Равиль Шарафиевны республика җитәкчелеге исеменнән юбилей белән котларга Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев килде. Ул юбилярның хатыны Рушания ханыма чәчәк бәйләмен тапшыра. Артистның төп таянычы терәге ул. Равиль ага үз тормышындагы иң кадерле бүләк ди. 85 яшьлек юбилейн сәхнәдә каршылау да артист өчен зур бәхет. Дөрес, ул үзе моны юбилей дияргә яратмый. Бу чараны хисап кичәсе дип атый. Бу юлы дәрсләргә атланып чыгар икән дип сөйләштеләр. Үз аягым белән чыгуга җитми икән. Равиль Шарафиевка республика рәисе юллаган котлау сүзләрен укыйлар һәм сәхнәгә Минтимер Шәймиев чыга. Шундый артист булырга тиеш. Шундый шәхес булырга тиеш. Тормыш бит ул катлаулы. Безнең тормышта бөтен халыклар ярата торган халыклар шаны. Аны инде күрәсе килеп, ничек фикер йөртә, ничек тормышның катлаулы сорауларына җавап бирә икән бу ди. Моны килеп карау, өйрәнү бигрәк тә итә. Юбилей көннәрендә булса, ныклап тыңлап та отырсам, бу бик зарур мәсьәлә вакыйга дип әйтәм. Минтимер Шәймиев Равиль агага дәүләт бүләге тапшырды. За особый вклад в развитие театрального искусства, многолетнюю плодотворную творческую деятельность орденом Дуслав награжден артист драмы Государственного бюджетного учреждения Татарский государственный академический театр имени Галиаскара Камала Шарафиев Равиль Шагапович. Равиль ага танылган шепкинчыларның бер вәкиле. Театрда 60 елдан артык эшли. Классик һәм бүгенге көн авторлары әсәрләре буенча куелган спектакльләрдә 100дән артык образ иҗат итә. Беренче театрда Хәбиб Рахман, Әлдермештән Әлмәндәрдә Әҗәл, Банкротта Сираҗетдин. Безнең бу артистларның бик бәхетле дип саныйм. Гомумән шепкинчылар белән эшли алганга, Равиль абый белән эшли алганга, Ринат абый белән эшли алганга. Ул дөнья әдәбиятына бик игътибарлы, бу чит ил әдәбиятына бик игътибарлы һәм бүгенге көндә дә яттан бик күп поэмалар, шигырьләрне яттан сөйли белүче безнең өчен улпат артистыбыз, үрнәгебез. Бүген сәхнәдә аның хезмәттәшләре, якташлары, дуслары һәм тамашачысы котлады. Равиль Шарафиев сәхнәдәге олы хезмәте белән милли театр үсешенә зур өлеш керткән шәхес. Бөек шул ук вакытта бик гади артист. Равиль ага әле дә 2 спектакльдә уйный. Сөясеңме, сөймисеңме һәм бабайлар чуагында. Бу сезон белән иҗади хезмәт юлына нәтиҗә ясауны әйтте. Фәризә Мәҗитова, Гөлнәс Әйтетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.